ауыр мәселе. Қайсыз қазіргі уақытта ешқана біз аны ұшыратабыз, кіші динге келді, намазға басты. Біз андан нешіктір бізі ашықлық үміт етеміз. Енді ол яқтырып кетірдік, керісінше аның қияфеті өзгере. Төбетейгіне кейіп көне түгіл, сақалы да житлігіп кете. Артық ұзында болырға мүмкін, бізге сәйір иеленмеген, ол шешін өстіріп жіберген мүмкін, ұзын киімдер киерге мүмкін, аңлашылмаған сөздер етерге мүмкін. Машалла, субханалла, альхамдулилля, астағфирулла деп. Ілекігі уақытта рәуіште көрішмей, енді құшақлашмасқа да мүмкін, біздің білен бір таубын ұға отырмасқа мүмкін. Бізге ол сәйір, сұрау келіп шыға. Мұсылман күші шундай боламы деп енді. Әлбәтті динге әлігіне келген уақытта мұсылман кішісі, яки қатын қыз, алар көп уақытта шушы харам, халал деген мәселелерге, Аллахтың тәләпләріне алар қатғы, қуатлы, хәмді бикті тәләплі рәуішті бір-бірсіне келелер, хәмді туғанларға да шушы тәләпләріне, Аллахтың тәләпләріне жеткізген уақытта алар әзірек топасырақ, қотырақ аңлатып жіберген мүмкін. Ләкин дандан көңіл түшірге керек түгіл, жамағат. Бір-екі елдан соң алар тегізлеше жайлап қана білімдерін ала башлағаш, өзінің матурғына сөздерін де сізге жеткізе башларлар, иншаллаху таala. Шулық уақытта аларның намазларын, оразаларын біз қуатлап жіберге тиіспіз. Әгер де сәхәрге тұрып, аларға сәхәр ризықларын әзірлеп қойсақ, намазлықларын инде әзірлеп қойсақ, шушында қибласы фәлән жерде деп көрсетіп қойсақ, аларға бір хөрмәтін көрсетсе, һичшиксіз алардың көңілдері йомшарашақ, һәм де аларның менә шушы әйтерлек барша дүния дошман, мен инде динне ауыр итеп үтим деген фикерден ала шығашақлар. Бар біздің мәжлисләребез 307-сі 40-ы. Қайсысында көрген мүмкін біз дини қардашыбыз, дини туғаныбыз, улыбыз ол мәжлиске келмеске мүмкін. 307-сіне 7-сіне ve 40-ына. Нешік соң ол болып тұра? Қызғанышқа қаршы шундай ұшырақлар ұшырый була не себептен? Чөнки динде түрлі фикерлер йөри жамаат. Шул ук вакытта аның белән муамаланы үзергә кирәк түгел. Киресенчә, аның белән күбрәк аралашырга, үзебезгә якынайтырга кирәк. Хәтта сорарга мөмкин, син килмәдең мәҗлисенә, ләкин бер Кур'ан укылы, бер дуа кылып куй әле дип әйтсәк, иншалла, ул андан баш тартмас. Чөнки шәригатыбызда ул хас булып тора, Кур'ан уку ва дуа кылу. Була шундай вакытлар, кайчан дини туганыбызны мәҗлискә чакырабыз, ул килә, ләкин дә мулла кулларын күтәреп дуа кылган вакытта ул кулларын күтәрми. Әлбәттә, аңар карата ничек тә булса нәфрәт уянырга тиеш түгел, гаҗәпләнергә кирәк түгел. Чөнки була шундай фикерләр, кайчан әйтәләр, җәмәгать белән кул күтәреп дуа кылу ул ислам диненнән түгел, бидгать дип. Җәмәгать ул әлбәттә акыллыктан түгел, ул акылсызлыктан, динне тулысынча аңламаган сәбәбеннән. Әле алар ислам динендә яшь кешеләр булып торалар, һәм дә билемнәре түбән сәбәбеннән инде алар бу гамәлдән читләшеп тора. Кадерле җәмәгать, аларның игътибардан үзебезнең туганлык, кардәшлек аралашуындан үзергә кирәк түгел. Киресенчә, алар белән күбрәк аралашырга кирәк. Иншаллаху таala, алар безнең йомшаклыгыбызны, мәрхәмәтлегебезне күреп, иншалла, андый кискен фикерләрдән китерләр, иншалла. Кадерле дуслар, мөмин мөселманнар. Күп кенә вакытта без үзебезнең фикеребезне алга сөрергә тырышабыз. Әзрәк артка шигенү мәсьәләсе безгә кыен булып тора. Ләкин дә Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям Мәдинә шәһәренә килгәч, анда яһудлар яшәгәннәр иде. Яһудлар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга күңелләренә якын була. Чөнки алар бер Аллаһка гыйбадат кылалар, Тауратны укыйлар, Мусаны алейһиссалам пәйгамбәр дип дәшәләр. Һәм дә ничек сахабалар әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәтта яһудларга ошабрак рәвештә киенә башлый, алар рәвештә чәчләрен тарый башлый. Беренче вакытта шулай була. Ләкин дә яһудларның Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дошманлашу сәбәбеннән ул да аннары соң тулысынча аларга карата үзен чиерә. Ләкин дә кайчан аларга күпме ислам динен җиткезеп, Аллаһның аятларын укыганнан соң гына. Шуңарда һичшиксез, кадерле җәмәгать, без бер үк мизгилдә дингә кирип,
ничек тә булса кешедән күңелебезнең өметләрен өзергә тиеш түгел. Шул вакытта Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям үрнәгендән Мәккә шәһәрен ачкач, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям каршында Кәгъбәтулла басып тора. Ярым төзелгән рәвештә, ягъни шушы кубический формада. Аның куәтендә иде тулысынча Кәгъбәтулланы төзергә Ибраһим алейһиссалам вакытында шикелле. Ләкин дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, минем халкым ди, алар элекке диннәренә якын булу сәбәбеннән һәм дә ислам динендә әле генә 1-2 көн бер атна булу сәбәбеннән мин куркам, аларның нәфрәтләре уяныр, Кәгъбәтулланы тулысынча сүтеп Ибраһим алейһиссаламның төзегән рәвешенә кайтарсам ди. Карагыз әле, Пәйгамбер барыбер ислам диненә кергән кешеләрне дә, хәтта үзе Пәйгамбер булса да, каршында гаскәр басып торса да, бу изге эштән үзен әйтелек өзеп куя. Ни сәбәптән? Чөнки кешеләрнең күңелләрен игътибарга ала. Шуңар да кадерле җәмәгать, без үзебезнең фикеребезне дөрес итеп санасак та, һичшиксез каршыбызда булган кешеләрнең фикерен игътибарга алып, алың күңелләрен игътибарга алып, гамәлләребезне үлчәп үтәргә насыйплардан иләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.